Her kişinin көңіл түрінде йөрткән ихлас теләге була. Менә инде мин миллионнар җиңсәм, тегене эшләр идем, моны эшләр идем, якташларыма, дусларыма ярдәм итер идем дип уйлыйлар. Менә сездән кинәт кенә сорасалар, җаның ни тели дип. Сез нәрсә дип җавап бирер идегез микән? Спектакльне башларга инде санаулы гына минутлар кала. Артистлар барысы да әзер, декорациялар корылган. Кемдер инде сүзләрен кабытлый, кемнәрдер инде тавышларын ачырга әзрәк распевкалар дәшиләр. Менә монда инде безнең декорациялар арасында шундай ук маскалар да бар. Кемнәр микән ул? Менә аларны сез тамашачы урынында спектакль караганда күрә аласыз. Без зур җаваплылык тоеп, менә бүген дә безнең театрыбызда премьера, дулкынланабыз, әзерләнәбез. Лилия, иреннәреңне әйбәтләбрәк буя. Яхшы. Әзер булу белән, маскам әзер булу белән шул хәдәр яраттым. Мин аның белән сөйләшәм. Мин аның белән килеп күрү белән исәнләшәм, аның белән хәлләрен сорашам. Аннары инде менә програмнар беткәч, аңа рәхмәт укыйм. Һәм инде әлбәттә бик дулкынланабыз, тамашачы кабул итсен дип шул өметтә. Половину, потому что наполовину посидел, наверное, я не откуда знаю. Баланчик закончил. Так покрасили, так и оставили, не поймали меня. Но главное белый, что седой посидел, значит, посидел. Спектакль миңа бик ошады. Миңа калса ул шундый тирән мәгънәле һәм аны гади генә күз карашы белән карарга кирәк түгел. Монда ниндидер яшерен мәгънә бар һәм ул тора-бара ачыла. Һәм шулай ук бик тә кызык һәм күңелле моментлар шундый күп.